Xayrlı gün Tatarstan, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Bugün sişembe 26 январь. Мен Эльза Ахмеджанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме Матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Тарихка бүгенге көн нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда кыскача булыр. Һәр елның 26 январендә дөньяда халыкара таможня хезмәткәрләре көнен билгеләп үтәләр. 1953 елда Брюссельдә таможня хезмәттәшлеге буенча беренче утырыш уза. Бүгенге көндә халыкара таможня оешмасында 183 ил әгъза булып тора. 97 ел элек Россиянең иң матур шәһәрләренең берсе Петроград исемен алыштыра. Икенче Советлар съезды делегатлары тәкъдиме белән Владимир Ленин исемен мәңгеләштерүне күздә тотып Ленинград дип атала башлый. Тарихи Санкт-Петербург исеменә шәһәр 1991 елда кайта. 1956 елның 26 январендә Италиядә 7нче кышкы Олимпия уеннары ачыла. СССР командасы уңышлы дебют ясап, ярышларда барлыгы 16, шул исәптән 7 алтын медаль яулап, беренче урынга чыга. Тапшырубызны татар сүзе рубрикасы белән дәвам итәбез. Язучы Рабит Батулла бөек шәхесебез Тукай иҗатына тукталыбызар. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Ассаламу алейкум. Тапшырубызны дәвам итәбез. Бүгенге шәхесебез бөек шагыйребез Габдулла Тукай. Габдулла Тукай дип инде без мәктәпләрдә укыйбыз инде, укыталар мәктәпләрдә, институтларда диссертациялар язабыз, мәкаләләр язабыз, шигырьләрне яңа бастырабыз. Аннан соң фотоальбом менә әзерләнә. Менә бу әле аның караламасы фотоальбом Габдулла Тукай. Монда аның барлык фотосы да бирелгән. Барлык фотосы да, алар күп түгел, 17 фото сакланган. Менә бу фотосы аның шедевр, шах әсәрләр. Менә ул һәр вакыт төрлечә төшә. Я бала кебек төшә ул, яки име быйыгып төшә име, яки бүген менә альбомнан альбомга җөртәләр, буржуй кебек Тукайны төшерәләр. Менә иң затлысы, иң Тукай турында ачык сөйли торган фото шушы булыр. Күрәсезме аның карашын? Китеп бара бит бу. 13нче елны китеп бара. Ул үләсен белә. Ул менә китеп барышлый, туктап, уң ягыннан халыкка караган. Гаҗәп. Менә бөтен дөнья фото күргәзмәләрендә шушы булырга тиеш. Габдулла Тукай. Менә бу шагыйрьнең карашы. Мин китеп барам, сез нишләрсез икән? Дип борчылып китә ул име. Инде бик күп шигырьләрен без инде аның туган тел дигән шигырьләрне җырлыйбыз да, башка җырлары да бар, аның Тукай сүзләренә язылган җырларыбыз да бар, халык җырлары, композиторлар җырлары. Ләкин менә бер шигырен мин сезгә турында сөйлим, бер генә шигыре турында сөйлим. Бу шигырь Тукайның үткәне, бүгенгесе, киләчәге. Ул роман. Роман менә шушы шигырь, чөнки аның бөтен фаҗигалы язмышы шушы шигырьгә тупланган. Шигырьне аңлар өчен бераз гына аңлатып китәргә кирәк. Әйтик, күчермә мәгънәсендә. Менә саз дигән инструмент бар име, ул кыллы уен коралы. Саз дигән сүз менә шушы шигырьдә катнашырга тиеш. Мөкатдәс дигән сүз катнаша, изге дигән сүз. Эй мөкатдәс моңлы сазым, уйнадың син ник бигаз, син сынасың, мин сүнәмен, аерылабыз ахрысы. Очты дөнья читлегеннән, тарсынып күңелем кышы, шат яратса да җиһанга, ят яраткан Раббысы. Күпме моңлансам, кунып милли агачлар өстенә, барысы корган, бер генә юк, җанлысы, яфраклысы.
Була алмадың салқын ярым, алтын ярым, сен де менім бір тәбәссім бірледі тұрмыш жолым яқтыртқышы. Күз яшыңда кипмеше жығылап вафат болған әни, ғаиләсіне ник кетірдің ят кіші. Бар көңіллерден жылы йымшақ қабірің ташы. Шунда тамсын күз яшымның ең ашы һәм татлысы. Көрдіңіз бе, Тоқайның бүтін ғұмыры шушында өткен яшы ятим қала. Күз яшыңда кипмеше йығылап вафат болған әни, ғаиләсіне ник кетірдің ят кіші. Чөнки гел ят болған ойма, аның тұрыр орны болмаған, хатыны болмаған, ауыру, өлім ауыру белән ауырған еме. Қиынлыкларны бек көп күргән. Менә бу аның шах әсәре, ягъни шедевр. Үшті дүния шитлігінен тарсынып, көңілім құшы нәрсе аңлата. Мин өлдім деген сөз. Көңіл құшы жан. Тарсынып, бу дүнияны тарсынып, үшті шығып, үшті құшылы. Менә шушыларны аңлағаннан соң шигырьне яңадан оқырга керек. Әйе, бар күңелләрдән йомшак кабір, синең каберең ташы. Шунда тамсын күз яшымның иң ашы һәм татлысы. Фаҗига. Дахиның фаҗигасы. Хәзергә сау булып торыгыз. Хушча калыгыз. Туры эфирда хәерле көн Татарстан тапшыру күтәренке кәефләп дәвам итәбез. 1 февраль көне Федор Шаляпин исемендәге фестиваль чираттагы сезонын ачып җибәрә. Чара инде күптән республикабызның брендына әверелде. Быелгы халыкара фестивальнең үзенчәлекләре турында без Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры солисты Артур Исламов белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, Артур, исәнмесез? Хәерле көн, Эльза, хәерле көн, хөрмәтле гәзиз замандашлар. Быелгы сезон афишасында 9 спектакль күрсәтелгән һәм инде әлбәттә аларның күбесенчә классик әсәрләр тамашачы тарафыннан яратып өлгерелгән спектакльләр булачак. Тамашачыга нинди спектакльләр тәкъдим итәсез? Барлык спектакльләрдә безнең театрда куелган спектакльләр алар барысы да зур сыйфатта һәм инде зур шундый шоу итеп куелган спектакльләр барысына да тәкъдим итәм. Кайсына барсагыз да инде күңелегезгә хуш килер. Әйе, менә бу утыру тамашачыларның залда утыруларда инде бүгенге көн тәләпләренә туры китереп эшләнгәндер, шулай бит? Әлбәттә, бар тик шулай, инде бу театрда гына түгел, барлык концерт залларында да шундый ук шушы кагыйдәләргә туры китереп билетларны саталар. Ике гала концертта көтелә һәм шулай ук инде әйтеп киткәнебезчә күңеллегенә спектакльләр. Сезнең катнашуыгыз ничек каралган, Артур? Катнашасызмы спектакльдә? Әлбәттә, катнашам. Бу инде безнең Травиата операсы, Джузеппе Вердиның операда булачакмын. Һәм инде үзебезнең татар опера Сөембиккә, Резидахияваның Сөембик операсында катнашачакмын. Әйе. Артистларның чакырылуына йолдызлар көтеләдер инде, тамашачы бигрәк тә бит инде үзенең яраткан. Бу бит инде матур гына традициягә кирип китте, чөнки Шаляпин фестивале ул халыкара фестиваль. Шуның өчен монда зур бит йолдызлы җырчыларны һәр ел чакырырга тырышалар. Һәм бу елда әлбәттә яхшы җырчылар, яхшы йолдызлар булачак. Анысы инде сер булып калсын, килгән тамашачы үзе шаһит булып турыдан-туры фестиваль сәхнәсендә үзләре күрерләр дисез инде. Менә милли оперларның, милли спектакльләрнең, балетларның булуы бигрәк тә безне шатландыра торган. Шулай бит инде әйтеп киткәнегезчә, сез дә милли операда чыгыш ясаячаксыз. Милли оперлар бездә бүгенге көндә театрда бара, ул бик тә шатландыра. Ул да булса инде күптәннән хит булып киткән спектакльләрнең берсе, ул күптәннән 2005 елдан бара Резидахияваның Шакир мәхәббәте операсы, аннан соң Нәҗибҗигановның Җәлил операсы бара. Күптән түгел генә беренче елда куелды. Шулай Резидахияваның Сөембик операсы, инде соңгы татар спектакльләрнең берсе инде ул табадан гына төшкән Алтын Казан мюзиклы Эльмир Низамовның.
Сезнең үзегезнең җырчы буларак, шәхес буларак ничек карыйсыз менә шушы театрларыбызның милли сәнгать әсәрләре белән тулыландырганына? Әлбәттә, ул бик тә мөһим, чөнки ул беренчедән татар опера балет театры. Татар опера балет театрында әлбәттә инде татар спектакльләр карарга тиеш һәм безнең инде үзебезнең тарихыбызны чагылдыра торган шундый зур шәхесләрне күрсәтә торган спектакльләребез барга тиеш һәм алар Аллага шөкер бүген бездә бар, һәм баралар. Барыгызга да сезгә тәкъдим итәм, хөрмәтле тамашачылар. Бу спектакльләргә сез үзегезнең гомерегездә бер булса да күрергә тиеш. Килеп карап китәргә тиеш. Алар искиткеч барсы. Әйе, бу чыннан да шулай, дөрес әйтәсез. Чит илләргә гастрольгә чыкканда театр ни өчендер безнең милли оперларны күрсәтмәскә тырышамы? Я инде бу сәясәтме? Ул чит илгә чыкканда инде һәрбер Европа илләрендә күбрәк мән чыгабыз. Анда үзләренең инде таләпләре бар һәм үзләренең яраткан оперлары бар. Һәм алар шушы оперларны үзләреннән сорау җибәрәләр, тәкъдим сораулар инде һәм безнең театр шушы спектакльләрне алып барырга мәҗбүр була. Инде минем шигем юк, без кайда гына алып барсам да безнең үзебезнең татар спектакльләрне алар барлык җирдә дә яңгырап, шундый кайнак хисләр белән кабул ителәчәгенә минем бер һичшиксез дә шигем юк. Инде баштан әйтеп киттегез, Алтын Казан, Карапулат мюзиклары һәм оперлар, сез анда шулай ук уңышлы гына чыгыш ясадыгыз. Әйе, ул оперларның безнең театрларыбызда бара торган оперларның әле берсендә дә минем катнашмый калганым юк. Аллага шөкер. Шуның өчен бу бик тә куандыра, мин бик тә рәхәтләнеп җырлыйм, бик тә менә бездә зик бар, әйдәгез бергә шуны карап китик әле. Артур Исламов бүген бездә кунакта, сөйләшүебезне дәвам итәбез. Артур, сез күп кырлы иҗатчы, күп кырлы җырчы, төрле юнәлешләрдә эшлисез. Менә бүгенге көндә диск өстендә эшлим дип әйткән идегез. Ничек эшләрегез бара? Чыктымы, чыгачакмы? Бүген көннәрдә чыгарга тора. Үземнең беренче җыентыгым, беренче сольный җыентык дип аталган, үземнең җырлардан татырган. Соңгы 3-4 ел эчендә иҗатлыган җырлар. Бу инде Рүзәл Мөхәммәтшин белән Рүзәл Мөхәммәтшин сүзләрен язылган җырлардан булган беренче минем альбомым чыгарга тора. Сез бик таләпчән кеше икәнсез. Әйе, сез җырга ничектер шигырьләрне бик сайлап кына аласыз икән. Бик сайлап. Миңа чөнки үземнең эчке дөньямны, эчке күңелемне тетрәндерердәй шигырьләр, текстлар булмаса, мин инде ул шигырьгә аны беренчедән ул җырны җырлый алмыйм да, чөнки ул нидер эмоциялар тудырмаса һәм әлбәттә аңа җырда язып булмый. Шуңа мин бик тә сайланам, миңа теге бик тә авыр, шундый таләпчән кеше гомумән шулай була. Яхшы текстлар табу. Шуның өчен бик тә сайланып, әлбәттә инде бу җыентык бик тә шундый төрле темалардан тора торган һәм бик тә кызыклы итеп biz аны яңа бүгенге көндәге дөньядагы музыкага таләпләрне туры китереп тырышасыз. Ничә җыр булачак? Бу альбомда 7 шундый кичкенә генә мини-альбом булып торачак инде. Бу минем беренче альбом, әле аннан соң һәм икенче альбом өстендә эшләргә торам. Шулай. Яра, уңышлы булсын, уңышлы булсын. Бер интервьюда сез булай дип әйткән идегез. Төрле сәнгать төрләрендә эшләсәм дә, төрле юнәлешләрдә эшләсәм дә, опера сәнгатенә барыбер дә өстенлек бирәм дип. Бүгенге көндә дә шулаймы бу? Бүгенге көндә
опера сәнгатеннән сорау булгандыр инде ул. Чөнки аерым гына дип әйтә алмыйм. Чөнки миңа үземә гомумән бар жанрда да үземә якын музыка бар. Ул да булса поп музыка, рок музыка, классик музыка, инструменталь музыка барга может, шулай опера. Иң мөһиме ул музыка инде эмоциялар, тойгылар, кичерешләр, шундый инде тирән эмоциональ тирәнлектә музыкаларга тиеш. Шуның өчен мин аерып кына әйтә алмыйм. Операда якын, рок музыкада һәрберсендә дә үзеңә инде эмоция таба алсаң, алар бөтенесендә якынлаштырып була. Әҗерченең миссиясе нәрсәдән күрәсез? Менә шушы эмоцияларны хөрмәтле тамашачыларга инде үзеңнең эчке хисләрең, тойларың аша, җыр аша тамашачыга тәкъдим итү. Артур, сез кайчанда булса да хыялланган идегезме менә үзегезнең исем фамилияегызны шушы безнең данлыклы опера театрының афишаларында күрермен дип? Мин үзем максималист кеше, шуны үземә гел югары планкадагы максатлар куеп килдем. Шуның өчен мин ниндидер, мәсәлән, ирешсәм дә, нәрсәгәдер ирешсәм дә, анда тукталып калмыйм, тагы да алга барырга тырышам. Шуның өчен хәзер инде афишларда әлбәттә минем исем күренә инде бу. Бу сезнең өчен инде бүгенге көндә гадәти күренеш булып. Бу гадәти күренеш минем өчен. Чөнки алдагы планнар әле бик зур, эшләмәгән эшләр күп. Шуның өчен әле алга, татар алга. Нәкъ шулай булсын. Барлык хыялларыгызда тормышка ашсын. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Тагын бер кат әйтеп китик, тамашачыларыбызны шушы фестивальгә көтеп калабыз. Матур спектакльләр белән аларны хозурландырырга ясын үзегезгә. Сезгә инде әлбәттә иҗади уңышлардан башка бернидә теләмибез. Һәм беләсезме, безнең телевидение фондында сезнең язмагыз саклана, кайчандыр шулай язылган. Сез инде белгәнемчә төрле телләрдә башкарасыз җырларны, әсәрләрне һәм бу итальян телендә башкару сезнең башкаруындагы җыр белән бүгенге сезнең белән очрашуыбызны тәмамлыйбыз. Рәхмәт, зур шакырганыгыз өчен. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне бар тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.